Рафис әфәнде, ни өчен сәяси сыйынуны нәкъ менә Британиядән сорарга булдыгыз? Birinchi birinchi aytganda meni o'quvchilar advokatlar ham endi o'zim tug'mashalar bilan uchrashuv bo'ldi. Butun dunyo tatar ijtimoiy o'zaganing a'zolari bilan uchrashuv bo'ldi. Ham endi biz kelishdik, ikki oylik hal etdik. Menga Buyuk Britaniyaga kelirga ni uchun deganda, ona xatda bizning uchrashuv ko'p bo'ldi. Kanadani soylarga, Amerikani, Fransiyani biz to'xtaldik Buyuk Britaniyaga. Chunki ni deganda Buyuk Britaniyada kishi huquqlarini yoqlov bo'yicha ham endi so'z erki bunda zo'r ko'lamda ishlaydi. Keng ko'lamda ishlaydi, butun dunyo ko'lamida ishlaydi. Украинада Киев ташагында сез Азат Идел Урал хәрәкәтен оештыруда катнашкан идегез. Бу хәрәкәтнең эшен дәвам итәчәксезме һәм ни рәвешле? Иң төп сәбәпләрдән берсе шулай Азат Идел Урал эшен киң җәйдереп җибәргә исәплибез. Һәм инде Алла бирсә, әгәр дә булдырып булса, исәплибез Азат Идел Уралның офисларын Төркиядә булдырырга, Англиядә, Украинада, Болгариядә, шулай Венгриядә берничә дәүләттә Азат Идел Уралның үзенең офисларын булдырырга исәплибез. Ни өчен дигәндә, чөнки безгә иркенләп үзебезнең статусын билгеләргә кирәк дөнья масштабында. Biz indi men Angliyada bulsam, andagı Idel Ural vakillari Ukrainadan gana işitseler, bu indi bunun masshtabi belekey bola, ko'lami belekey bola. Shuning uchun biz zo'rlab keng ravishda harakatlarga esaplaymiz. Kelajakda endi Amerika, Kanada bulduruga esaplaymiz. Allohga bersa. Ammo lekin bu ishlash uchun zo'r finans yig'imlari kerak. Мен инде уйлыйм, үзебезнең татар эшмәкәрләре, төрки халыкларының, фин-угур милләт вәкилләренең эшмәкәрләре безгә ярдәм итәр дип. Британиядә сезнең таныш инде аралаша башлаган теләктәшләрегез, көрәштәшләрегез бармы? Британиядә мин белгән кешеләрне ансы менә Михаил Ходорковский, Евгений Чичигаркин, Ахмед Закаев, Менә бары тик шундый кешеләр, әгәр дә инде мөмкинлек булса, якын араларда мин алар белән чаршып сөйләшергә исәплим, чөнки ни дигәндә, миңа бит әле ярты ел монда статусын билгеләргә тиешләр. Ул әле бер елга якын, елдан артыкка сузылган. 29 майда Татарстан югары мәхкәмәсе прокуратураның татар иҗтимагый үзәгеннән эш кәгазьләрен урыс телендә алып бару таләбе турында Вахитов районы мәхкәмәсе карарын гамәлдә калдырды. Моны ничек бәялисез? Мин төрмәдән чыккан, Казан шәһәренә килеп суд процессларында, мәхкәмә процессларында катнаштым. Минем өчен шаккаткыч хәл булды. Ул вакытта менә Фәйдәс Сафиуллин, Фәрит Зәкиев, Галишан Нурияхмат, Ринат Нургали һәм башка бик күп күренекле шәхесләр чыгыш ясадылар. Шушы проблемаларны күтәреп, дөнья күләме хукук яклау оешмаларының кануннарына буйсынып, Россия Федерациясының кануннарына буйсынып, шундый дәлилләр китерделәр. Тел мәсьәләсендә бөтен дөнья татар җимагы үзәгенең хукукларын мәхкәмә барышы ул хәтерләтә, менә бит Сталин вакытында булган бит инде теге тройканы. Алар ишетмиләр дә, күрмиләр дә, белмиләр дә. Мин инде уйлыйм, Россия Федерациясында менә Сталин вакытында кебек Фейсбукта или шул Мәскәү Кремленнән ничек итеп әйтелгән, алар шушы карарларны тормыш кашыралар. Бу инде Путин властька килгәч, Россиядә фашистик режим килеп чыкты дип әйтергә була. Бөтен халыкларга карата, шулай бу урыска карата шундый ук шәр бара, кемдер оппозиция тора. Мин әйтер идем, бу Россия Федерациясында булай халыклар, милләтләр бу хәзерге бу куллык алып баралар, һәм инде алар шушы Кремль шушы үзенең сәясәтен алып барса, Россия Федерациясын җимерүгә китереп чыгарачаклар.